türlü pişmanlıklarından kelgen aziz milletdaşlar, sizge inandan Xitoy tatarlarından faydalı selamlar alıp keldik. Әлеге форумда чыгыш ясауга мөмкинлек бирүгез өчен бик зур рәхмәт. Мин яшьтән милләтебезнең рухын аңлап үскән бала. Безгә яшьтән аңлаттылар бабаларыбызның иңгизге җирләренең Татарстан икәнен. Шуңа күрә Казанга килгәнче үк Татарстан, Казан турында беләйдек. Казанга килү белән Казанга килүгә кадәр Казанга килүебез безнең өчен бик көтелмәгән вакыйга булды. Бәхет булды дип әйтергә. Дөньяларның шулай үзгәрүен, шул күп еллар элек читтән, ерактан карап Татарстанны, Казаныбызны белә идек. Монда килеп бу чараларны күргәннән соң татарларыбызның бердәм икәнлегенә, татарларыбызның һәрвакыт бер-берсе белән тату һәм бердәм булып яшәвенә бик каты сокландык. Мин үз чыгышымда Xitoy Халык Республикабызның Көньяк регионына урнашкан Шэньчжэн шәһәрендә күптән түгел генә ачылган татар йорты сәүдә үзәге турында сөйләп үтәсем килә. Ата-бабаларыбыз безгә тарихта мәңге истә калырлык исемнәр, эзләр калдырып киткәннәр. Аларның берсе Бөек Ифәк юлы. Без хәзер шушы юлдагы эзләр буйлап араларыбызны якынайтырга, бергә хезмәттәшлек итү юлларын эзләргә тиеш. Моны мин безнең үстәге бурыч дип саныйм. Шэньчжэн шәһәре Xitoy Халык Республикасының Көньяк территориясендә дөньяга атаклы Гонконг каласы янәшәсендә урнашкан иң зур сәүдә үзәге. Ул иң зур заманча шәһәр булып санала. Биредә 30 миллионга якын кеше яши. Янцзян портыннан 40 минутлык, Төньяк вокзалдан 20 минутлык, Диңгез кырыенда урнашкан Мәрҗән шәһәрләр дип аталган 7 дәнә калаларга бик якын урнашкан. Һава юлы, диңгез һәм поезд транспорт юлларын берләштерә торган үзәк. 110 километрлар радиус эчендә 110 миллионнан артык кеше яши. Соңгы елларда Xitoy Халык Республикасының импорт ашамлыклар проектын дәүләт дәрәҗәсендә күтәрелүе аркасында World Food City халыкара күргәзмә сәүдә үзәге эшли башлады. Проектны гамәлгә ашыруга 460 миллион Америка доллары кертелгән. Бу зур комплекс Xitoyда бердәнбер иң зур үзәк булып санала. Бу бер елда 365 көн ялсыз эшли торган зур комплекс. World Food City функциональ бүлекне 5 функциональ бүлекне тәшкил итә. Аның беренчесе сәүдә күргәзмә үзәге, икенчесе электлы гаванмент урамы, өченчесе аның төп офис, дөртенчесе халыкара сатып алу үзәге, бешенчесе бизнес-класс дәрәҗәле кунакханәләр. Логистика үзәге сатучы складыннан сатып алучы складына кадәр булган операцияләрне эшләргә уңайлык булдыра. Дистрибьюторлар аркылы эшләү һәм таможня хезмәткәрләренең булышуы операцияны тагын да тизләтә. Импорт эшләнмәләрне тикшерү лабораториясе дә бар. Даими рәвештә белгечләрне яңа сату системаларына өйрәтеп торалар. Моннан тыш, продукцияның һәм хезмәт күрсәтүләренең төп төрләре булган авыл хуҗалыгы һәм ашамлык продуктлары, туризм, спорт, ял итү инвестицияләр һәм халыкара интеграция. Булар барысы да комплекслы эшләнә. Продуктлар импортлау буенча халыкара үзәк Xitoy сәүдә челтәрләренә турыдан-туры чыгу, 250 меңнән артык Xitoy һәм Гонконг күпләп сату һәм вакыт сату кибетләре, уникаль Шэньчжэн финанс-икътисади гигаполисын аша арадашчыларсыз һәм югалтуларсыз диярлек эшли. Безнең Шанхай Даван Шоппинг Шэньчжэн халыкара компаниябыз Шэньчжэн халыкара күргәзмә сәүдә үзәгендә татар йортын оештырды. Аның мәйданы 500 квадрат метр. Биредә Татарстан һәм Россиянең 10-га якын экспортлау вәкилләре эшли. Татар йорты, аны Татарстан йорты да дип әйтергә дөресрәк булыр. Сәүдә үзәге рәсми эшли башлауына бүген нәкъ бер ай. Шуңа да карамастан, якында 4 контейнер ашамлыклар Xitoyга узатылу алдында тора. Татар
Татар йорты сәүдә үзәге бер дәүләт корпорациясын Татарстанга инвестицияләү һәм төзү формасында үз проектларын куярга әзер. Төрле бертөкле культуралар сатып алу буенча сөйләшүләр алып барабыз. Татар йорты сәүдә үзәгебез фақат ризык кына түгел, башка өлкәдәге эшләнмәләрне дә Қытай базарына сата ала. Татарстаныбыз һәм Россия регионнары дөньяның төрле почмакларындагы милләттәшләребез белән Қытай Халык Республикасы арасында элемтәләрне тагындан ныгытырга күп кырлы мәйданчык роль башкара ала дип ышанам. Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Қытай Халык Республикасына эш сәфәре кысаларында World Food City халыкара ашамлыклар күргәзмә сәүдә үзәгендә безнең татар йортында булды. Һәм хезмәтләребезгә бәя биреп, мондый сүзләр әйтте. Қытай белән хезмәттәшлегебезнең практик нәтиҗәләреннән берсе World Food City үзәге белән багланышлар булып, күркәм күренеш. Бу брендлар өчен күргәзмә павильоны гына түгел, сәүдә итү, инвестицияләр җәлеп итү урыны. Бизнес өчен уңайлы платформа булган яңа үзәкнең эшенә без сокландык. Быел сентябрь айында World Food City идарәчесе компаниясе делегациясе Татарстан Республикасында булды. Бүген монда татар йорты павильоны эшли. Без Татарстан продукциясын Қытай базарына тәкъдим итү мөмкинлегенә бик шатбыз. Ышанам, World Food City белән партнерлык һәр Қытай Халык Республикасында үз товарларыбыз базарын киңәйтү, Россиядә үз товарларын һәм продуктларны уртак җитештерү белән кызыксынучы Қытай инвесторларын җәлеп итүгә ярдәм итәчәк. Мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы, сезгә чиксез рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Халкыбыз нинди җирдә генә яшәсә дә, барысы да кыска вакыт эчендә булышырга һәрвакыт әзер торасыз. Сау-сәламәтлек үзегезгә һәрвакыт насыйп итсен. Милләтебез Бөек Ипәк юлында бик югары нәтиҗәләргә ирешкән. Бүген Қытай Халык Республикасы рәисебез Си Цзиньпин әфәнде уртага куйган Бөек Ипәк юлында один пояс, один путь инициативасы безгә бүгенге заманда яңадан тагын да бөек эзләр калдырырга мөмкинлек бирә. Татар халкы бик булдыклы булдыра торган халык. Кайда гына яшәсә дә, тырыш, эшчән, барлык милләтләр арасында алдынгы рәтләрдә торып эш итәләр. Уртак ният һәм максат булай икән, без тагын да булдырачакбыз. Халкыбызның башкарып яткан эшләре шактый күп. Мондый манзараларны күреп, ничек татар булуың белән горурланмыйсың? Кадерле милләттәшләр, без эшлисе уртак эшләр, сөйләшәсе уртак сүзләр бик күп. Аларны тормышка ашыру өчен безгә бердәм булып эш итәргә кирәк. Сүземнең азагында барыгызга да саулык, сәламәтлек, эшләрегездә зур алгарышлар, уңышлар телим. Бер-беребезне һәрвакыт яклыйк. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.